Әнгам Атнабаев. Күзләремне чагылдырып, яшеннәр булып үттең. Яшеннәр булып үптең дә утларга салып киттең. Утларыңда янам хәзер, ышкыннар ярып барам. Төннәрдә дөрләп янам да, таңнарда балкып янам. Коткарыгыз, янам бит дип киләлә кычкырасым. Зәһәр ялкын телләреңнән киләлә ышкынасым. Тик мәхәббәт утларында янганнар була чыдам. Гомереңдә бер ярату, үзе бер гомер сыман. Үзе рәхәт, үзе кыен, шул хәлдә калыйм әле. Сулар сибәргә ашыкма, утларда яныйм әле. Утларда яныйм әле.